Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар! Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруының чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябезнең кунагы, танылган дин әһеле, Казанның Бишбалта мәчете имам-хатыйбы Госман хәзрәт Исакый. Госман хәзрәт, исәнмесез! Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Госман хәзрәт, белүемчә, сез дини гыйлемне чит илләрдә алган кеше. Иң әүвәл Үзбәкстанның Бохара шәһәрендә мәдрәсә, аннан соң, ялгышмасам, Ливиядә университет. Менә совет чорында дини белем эстәп читкә китүне сезнең ничек кабул иттеләр? Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля расулилләһ. Субханалла, нинди күңелле тарихи бер вакытка кайтара торган сорау бирдегез. Беләсезме, ул вакытны Советлар Союзында ике оешма бар иде, ике мәдрәсә бар иде, берсе институт Ташкентта, берсе Бухарада Мирараб мәдрәсәсе. Алланың рәхмәте белән шушы мәдрәсәгә армия сафларыннан кайтканнан соң миңа барырга, эләгергә туры килде. Шушы мәдрәсәдә 7 еллык курсны, 7 еллык укуны 4 елда тамамларга туры килде. Шушы форсат белән файдаланып әйтәсем килә. Армиягә киткәнче, мәктәптә укыган вакытта мин кача-кача Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллинда гыйлем алдым. Сезнең тәҗрибә булган инде күпмедер? Тәҗрибә булган, күпмедер генә түгел, шактый, чөнки аларның бирә торган дәресләре, гарәп грамматикасы булсын, башка төрле матдәләр булсын, алар бик тирән бирәләр иде. Шул Әхмәт Зәки хәзрәтнең, аннан да алданрак Тәлгать хәзрәтләрнең биргән гыйлемнәре белән 7 еллыкны 4 елда бетереп, тамамлап, соңыннан инде Тәлгать хәзрәт Таҗетдин мине үзенә Уфага Диния назаратына сәркатип итеп чакырды. Без әле ул чорга әйләнеп кайтырбыз. Менә шулай да сезнең менә дини юл белән китүегез, дин сукмагыннан китүегез, укырга китүегез дип әйтик, әйеме? Сезнең инде ул алдан үзегез планлаштырган эш идеме, әллә ниндидер этәргеч бирүче кеше булдымы? Беләсезме, әгәр дә этәргеч бирүче кеше булмаса, минемчә, ул вакытны алдан планлаштырып булмас иде. Әлхәмдүлилләһ, дини гаиләдә тудым һәм бүгенге көндә кадәр шушы миңа догасын, бәрәкәте килә торган Рәшидә абыстай әнинең догасы, аның теләге, аның тырышлыгы бәрәкәтендә. Сез әйтеп киттегез, менә Бохара мәдрәсәсен бетергәннән соң инде Уфага китеп барасыз. Һәм әйтергә кирәк, сезнең менә дини хезмәт биографиягез нәкъ менә шушы Башкортстаннан Уфада диния нәзарәтеннән башланып китә. Аннан соң инде Октябрь шәһәрендә сез мәдрәсә ректоры, шул ук шәһәрнең үзәк мәчетендә имам-хатыйб. Ягъни 10 елга якын гомерегез сезнең Башкортстанда узган. Шулай бит? 10 елдан артык. 10 елдан артык. 3 ел Уфада, 9 ел Октябрьскийда. Әйе. Әйтегез әле, ул чорда Уфа менә дини административ эшчәнлек ягыннан ул ни дәрәҗәдә көчле иде? Барыбер бит инде менә безнең бар Уфа бар, Казан бар, әйме чагыштырып карасаң, Мәскәү бар. Менә ислам дине ягыннан дип әйтик инде. Аның нигезе ни дәрәҗәдә нык иде? Беләсезме, Казан кайчан да Казан булган. Кайчан да кайнап торган. Кайчан да шушы Казанда, Татарстанда, Казан тирәсендәге булган галимнәр, андагы имамнар һәрвакыт көчле булганнар. Ә Уфада Диния назаратның булу сәбәбе дә төрлечә аның сәбәпләре. Минемчә, шушы Уфа Казанга караганда бераз сүлпәнрәк булу сәбәплеме? Шунда артык бик дин таралмасын, таралса да шул тирәдә генә булсын дигән ният белән, бәлки Екатерина патша вакытындагы булган диния назаратны билгеләү. Менә шулай. Моның сәяси ягы бар, әйеме, ул Чөнки чорда? ул бит әле алдын Оренбургта да иде. Әйе. Әйе, шуның өчен, ә Казан кайчан гына булса да үзенең галимнәре белән, үзенең эшчәнлекләре белән, үзенең менә шушы дингә булган ихласы, иҗтиһады белән һәрвакыт әлегә кадәр шушы үрнәк бер мәркәз булган. Инде Казан турында сүз чыккан икән, сез Татарстан диния нәзарәтенә мөфтилеккә шактый катлаулы чорда килдегез дип әйтергә кирәк, җитәкчелеккә бу 1989 ел шулай бит. Менә 98. 90, гафу, бу 1998 ел. Әйтергә кирәк, бу чорда ничектер менә республика мөселманнары арасында бердәмлек җитеп бетмәдеме, ничектер менә үзәкләшү дип әйтикме, һәм әлеге хәл, күрәсең, ул вакытта Татарстан җитәкчелеген дә борчымый калмагандыр. Һәм менә шушы берләштерү корылтаен үткәреп, сезне мөфти итеп сайлап куйдылар. Шулай бит. Менә әйтегез әле, килеп туган, әйтик инде, ничектер күпмедер дәрәҗәдән дә проблемалар, аларны сез инде төптән, нигездән аңлап килдегезме? Әллә инде мөфти булгач, алар тагын да ничектер ачылыбрак чыктылармы? Менә бу каршылык проблемалар дип әйтик. Беләсезме, Бухарада укыган вакытта төрле милләт халкы белән укырга туры килде. Анда үзбәкләр, таҗиклар, азербайҗаннар, Кавказ халкы. Шунда ук мин бер тәҗрибә җыйдым. Шуны да әйтәсе килә, 7 курста әле мин ярты ел дәрес тә бирдем. Гарәп теленнән шушы Кавказ егетләренә рус телендә дәрес тә бирдем. Кайбер үзбәкләргә дә үзбәк телендә дәрес бирдем. Менә мин беренче тәҗрибәмне менә шушында Бухарада. Соңыннан инде Татарстан, шуннан Уфага Талгат хәзрәт Таҗетдин чакырганнан соң, ул вакытны күз алдыгызга китерегез. Бөтен диния назаратта 100дән артык мәхәллә бар иде. Барлыгы 120 дип әйтик. Шунда Татарстанның үзендә генә барлыгы 17 мәхәллә. Казанда бер Мәрҗани мәчете. Менә шушы Талгат хәзрәт Таҗетдиндә 3 ел сәркатип булып эшләгән вакытта мин тагы да шактый гына тәҗрибәләр җыйдым. Соңыннан шушы урыннан миңа укырга, Ливиягә укырга туры килде, барырга. Инде кире мин Уфага кайтмадым. Ни өчен дисәгез, миңа инде әзрәк кенә булган, алган гыйлемемне, тәҗрибәмне ничек булса да халыкка таратырга һәм тагы да менә шушы тәҗрибәмне гамәлдә күрсәтергә дигән ният белән мине Талгат хәзрәт Таҗетдин Октябрьский шәһәрендә, Башкортстандагы Татарстан белән чигарәдәге булган шәһәргә җибәрде. Шунда мин инде килдем кечкенә генә бер шәһәр, Төркмән дигән бер бистә. Анда 5 бистә бар: Төркмән, Муллина, Заид, Нарыш, Московка дип әйтәбез. Шул бистәләр арасында төзелгән Октябрьский шәһәре. 157 ел элек салынган агач мәчет. Мин шушында эшли башладым. 2 бала белән, ике чемодан әйберләребез белән, балаларның киемнәре белән килдем дә, әзрәк кенә дөресен әйткәндә, бәлки гарьләнгәнмен, менә ничек инде мин Бухарада укыган, Ливиядә укыган, зур оешмада сәркатип булып эшләгән кешене каядыр авылга бер белмәгән Октябрьский шәһәренә җибәрделәр. Мин монда нишләрмен? Барыбер эш күрсәтергә кирәк. Ул вакытны тәҗрибә шулай иде. Кая булса да мөфти җибәргән җирдә әлбәттә эшләргә кирәк иде. Әз дигәндә бер ел, 2 ел. Үземчә уйладым да, 1 ел эшләрмен дә, аннан соң әкренләп Казан ягына юл тотырмын дип уйладым. Субханалла, шушы шәһәр шул кадәр мине, җәмәгатемне, балаларымны шул кадәр җылы кабул итте. Шул кадәр безне хөрмәт иттеләр, шул кадәр безне якын иттеләр. Хәтта үз балаларымнан да артыграк. Күз алдыгызга китерегез ул вакытны, 20 яшь, сакал юк, мыек кына. Яшь хәзрәт килде дип бөтен дөньяга таралды бу хәбәр. Мин шунда 1 ел эшләрмен дә Казанга кайтырмын дигән кеше 9 ел ничек итеп үткәнне сизмәдем дә. Анда хәтта хәзрәт дип тә эндәшмиләр иде халык. Хәзрәткәем, менә шул кадәр яратып, хөрмәт итеп, шунда бер нәрсәсез килгән Госман хәзрәт җәмәгате белән, 2 бала белән шунда йорт та салдык, шунда мәчет тә шушы 157 ел элек төзелгән, бөтенләй шереп беткән мәчет урынына яңа мәчетне дә булдырдык, мәдрәсә дә ачтык, шунда типография. Шушы 9 елда шактый эшләр эшләнде. Сезнең менә соравыгызга шул җавап: шушы урын булмаса, Октябрьский булмаса, халык мине шул кадәр якын итеп, Шунда хөрмәт итмәгән булса, ул вакытны мин Казанга кайтып, бәлки мөфти булып та эшли алмас идем, чөнки әзме-күпме багажым, тәҗрибәм бар иде. Менә тәҗрибә дигәннән, Госман хәзрәт, шулай да сез әйттегез, менә 17 мәхәллә булган әйме 98 елга кадәр. Ни дәрәҗәдә катлаулы булды аларны менә бер канат астына туплау, җыю, менә сезнең бу тәҗрибәгез ни дәрәҗәдә ярдәм итте бу эштә? Соңыннан инде 17 генә түгел, 90 елларда, 92 елларда һәрбер җөмһүрияттә аерым диния назаратлар төзелә башлады. Башкортстанда үзендә, Татарстанда үзендә, башка өлкәләрдә, Ульян өлкәсе булсын, Самара өлкәсе булсын, һәрберсендә дә аерым диния назараты төзелә башлады, чөнки аның шараитның таләбе шулай иде. Халык дингә омтыла башлады. Шушы Горбачев вакытында җылы җилләр исеп, дингә артык һөҗүм итмичә мөмкинчелекләр бирә башлагач, әйтерсең лә шуны гына көтеп торган халык, мәчетләр салына башлады һәм Казанның, Татарстанның үзендә генә дистәләгән мәчетләр булды. Һәм менә шушы күп менә кайбер мөфтиләр каршы булсалар да, Татарстанда аерым, Башкортстанда аерым, башка өлкәләрдә аерым диния назаратлар төзелде. Һәм бездә Татарстанда беренче диния назарат 92 елда төзелеп, Абдулла хәзрәт анда 6 ел мөфти булып, беренче мөфти булып эшләде. Инде эшләде дә, ләкин Абдулла хәзрәттән башка диния назаратлар да бар иде. Бер якта Фарид Салман хәзрәте, бер якта анда Абдулхамид хәзрәт, берсе Абдулла хәзрәткә карый, берсе Талгат Таҗетдингә карый, берсе аерым бер нигә карый. Менә шушы әйберләрне күргәч, шул вакыттагы президентыбыз, хөрмәтле Минтимер Шәрипович Шәймиев, шушы әйберне аңлап, ярдәмчеләр белән киңәшләшеп, әйдәгез без каршы түгел, ләкин берләштерү корылтаен эшләргә кирәк. Шушы үзара бөтенегез дә җыелышып, бер уртак фикергә килегез дә, яңа баштан, яңа биттән тормышыгызны башлагыз һәм бер диния назарат булсын дигән тәкъдимнәр булды. Менә шунда инде миңа Октябрьскийдан кайтырга туры килде. Менә сез әйтеп үттегез, инде Горбачевның үзгәртеп кору чорында җылы җилләр исә башлагач, сез эшли башлаган, сез эшләгән чорда әле мөфтияттә күп мәдрәсәләр ачылды, мәчетләр төзелде, Россия Ислам университеты ачылды, шулай бит. Һәм әйтергә кирәк, бу менә ачылышларда, бу биналарның төзелүендә, барлыкка килүендә ислам дәүләтләренең йогынтысы һәм ярдәме булмады түгел ул вакытта. Шулай бит? Әлбәттә. Менә алар бит инде үзләренең шушы ярдәмнәре белән бергә ничектер үзләренең йогынтысы, идеологиясе да алып килгәннәрдер. Менә ул ни дәрәҗәдә сизелә иде аларның йогынтысы? Беләсезме, мин мөфти булгач, аңарчы бит мин әле Ливиядә университетта укыдым. Ул хәтле күп булмаса да, Ливия белән Американың аралары бозылгач, анда уку тукталып калды. Аннан соң мөфти булганчы әле бер 4 ай мин тагы тәҗрибә алырга дип Мәдинә шәһәрендә дә укыдым. Шушы сүзләрне ишеткән кеше, аһа, бу кеше Мәдинәдә укыган икән, Сауд Гарәбстанда укыган икән, бу кеше ваххабизмга якын булган икән дигән фикер дә туа, чөнки мин ишетеп торам бу әйберләрне. Мин каршы да килмим. Әмма ләкин сезнең әйткән сүзегезгә мин мөфти булгач, нинди генә ил безгә ярдәм итәсе килсә дә, алар бит монда чемоданнар белән акча китермәделәр. Бигрәк тә рәсми оешмалар, алар банк аркылы, Ислам банкы аркылы, алар безнең шушы хөкүмәтнең рөхсәте, әгәр дә Казанда ниндидер бер төзелеш бар икән, Казан хакимиятнең хуҗаларының рөхсәте белән аларга мәгълүм булган хәлдә шушы эшләр эшләнде. Россия Ислам университеты булсын, башка төрле мәркәзләр булсын. Әйе, минемчә берсе дә миңа, менә Госман хәзрәт, без сезгә акча бирәбез бирүен, ләкин сез без шушы идеологияне әлбәттә үткәрергә тиеш, менә шушы фикерне алып барырга тиеш, шулай булмаса без сезгә акча бирмәбез дип бер кем дә шарт итеп куйганы булмады. Хәтта Иранда да Хатами, Иранның президенты безгә килгән вакытта, ул алар шиитлар бит инде. Мин инде юк, алардан бер тиен дә сорамыйм. Сорасам, мине тәнкыйтьләрләр, менә шииттан да алдылар, сауттан да акча алалар шушы эшләргә дип әйтүләре дигән фикер килде дә, ахырдан шушы Мәрҗани мәчетендә алар җомга намазы укытты, анда зур-зур хуҗалар, түрәләребез дә булды. Ахырдан миннән сорый, сезгә нинди ярдәм кирәк? Мин шул нинди ярдәм кирәк дигәч инде тик тормадым. Менә без бастыра идек китаплар, ниләр, учебниклар, нәрсә ди? Әйе, асбаплар бастыра идек. Менә безгә шуның өчен типографиягә акча кирәк дигәч, 2 атна да үтмәде, ул үзенең ярдәмен җибәрде. Шуның өчен акча килде төрле яктан. Әйе, шушы вакытта меңләгән, йөзләгән мәчетләр салынып калды. Мәдрәсәләр аякка басты. Кайбер үзебезнең имамнарыбызга, мөхтәсибләребезгә кулдан килгәнчә ярдәм иттек. Ул вакытны әле дин дәүләттән аерылган дип, диния назаратына ул кадәр ярдәме юк иде хөкүмәттән. Ләкин үзебезгә җиргә туры килде. Шул хәтлек дәрәҗәдә җирдек. Ахырдан Госман хәзрәт мөфти түгел, ул бизнесмен дигән сүз дә чыгара башладылар. Мин аңа каршы түгел, каршы булмадым. Госман хәзрәт, менә сез бит совет чорында тәрбияләнгән, белем алган мөфтиләр буыны. Бүген инде безнең яңа Россия тарихында инде яңа мөфтиләр заманы килде. Менә ике катлам дип әйтик, ике буын, әмма ике төрле системада, ике төрле җәмгыятьтә белем алган һәм тәрбияләнгән. Менә әйтәләр бит, аталар һәм балалар проблемасы. Менә бу проблема өлкән буын руханилар, дин әһелләре, мөфтиләр белән яшь буын руханилары арасында ниндидер каршылык, аңлашылмаучанлыклар булып торамы һәм нәрсәдә туарга мөмкин? 5 төрле система булса да, 10 төрле система булса да, аталар һәм балалар гына түгел, бәлки оныклар, балалар һәм аталар гына дигән сүз чыкса да, ислам барыбер ислам булып кала. Исламны дөрес аңларга кирәк. Исламда Аллаһ субхана ва тааля шу кадәр җиңел итеп безгә шушы динне тапшырган. Әйе, без кайбер вакытны үзебез авырайтабыз, үзебезнең наданлыгыбыз белән шушы динне. Әйе, сез әйткән сорауга мин җавап бирер идем кыскача, безнең Татарстаныбызда андый проблема юк. Андый проблема юк. Әле кайбер башка төбәкләрдә әйе, хөкүмәт артык теге дин кешеләре белән, мөфтиләр белән шөгыльләнмичә, артык тирән аларның эшләренә керешмичә, җирсегәндә бар, бардыр андый ниләр. Читтән килгән Казахстаннан, Үзбекстаннан, Таҗикстаннан килгән шушы мөһаҗирләр, монда эшләгән мөһаҗирләр күп булып, бөтенләй теге татарларга ирек бирмәгән җирләр дә бар, ләкин Татарстанда андый проблема юк. Бар икән, бүгенге көндә диния назараты бар, казыйлар бар, мөхтәсибләр бар. Ниндидер бер сигнал булса, алар аны хәл итәргә тырышалар. Ә 90-нчы еллар, менә мин яңа эшли башлаган вакытта, ул бик бик кызган иде. Бик кызган иде. Чаллыда булсын, Алабугада булсын, Әлмәттә булсын, Түбән Камада булсын. Менә шушы шәһәрләрдә кайбер проблемалар бар иде. Но минем ярдәмчеләрем бик яхшы иде. Мәрхүм Вәлиулла хәзрәт, югалган Сөләйман хәзрәт, әле мәдрәсә башлыгы булган Ильяс хәзрәт һәм шуңа охшаган хәзрәтләр, Җәлил хәзрәт казый, алар миңа бик каты зур ярдәмче булдылар. Алар нинди генә булса да бер күңелсез сигнал булса, алар хәзрәт менә монда барырга кирәк, хакимият башлыгы белән күрешергә кирәк, мөхтәсиб белән күрешергә кирәк. Кирәк икән андагы имамнар белән бер проблемалы мәхәлләнең кешеләре белән күрешергә кирәк дип, хәтта барып шунда мөхтәсиб белән хакимият башлыклары белән күрешеп, бик каты проблема урын булса, җомганы шунда укытып кайта идем үзем. Менә без әйтәбез инде, совет халкы 70 елдан артык динсез яшәде дип, әйеме? Динсез яшәсә дә, без бит инде динсез яшәде дип әйтә алмыйбыз, ягъни динсез дигәндә әхлаксыз, тәрбиясез яшәде дип. Әйтегез әле, менә барыбер шушы система үзенең эчке законнары белән, үзенең әхлак нормалары белән яшәде һәм атеизмның тәэсире зур булган чорда Диннең роле җәмгыятьтә ничектер минимальләшкән чорда җәмгыять үзенең менә шушы эчке ресурслары белән яшәвен дәвам итте һәм күпмедер дәрәҗәдә әхлак нормалары барыбер алар сакланды, яшәде. Менә диннең роле әйтергә кирәк, менә шушы чорда минималь булган чорда да, димәк, җәмгыять яши ала икән, кешелек дөньясы алга бара икән дигән фикер тумыймы? Бик катлаулы, озын сорау бирдегез, кайсыннан башларга белмим. Төп мәгънәсе, Госман хәзрәт, дин, дини факторның минималь булган вакытында да җәмгыять яши. Аңладым. Менә бу шундый нигә карашка китермиме? Диннән башка да җәмгыять яши икән дигән фикер тумыймы? Диннән башка да җәмгыять яши, ләкин ничек яши? Күреп торабыз, кайбер динсез җәмгыять бүгенге көндә нинди дәрәҗәгә килде? Ир ирне белми, хатын хатынны белми, ирне хатыннан аерып булмый. Әйе, хәләл булган, табигый булган әйберне сөйләсәң, син гаепле. Ниндидер бер фахишәлекне изһар итсәң, син гаеп, син гаепле. Менә шушы вакытта мин әйтәсем килә, дин дисезме, дин дисезме, дин ул юл дигән сүз. Динсез кеше ул юлсыз кеше. Үзенә юл сайлап сайламаган кеше. Әйе, теге юлга да барып карый, бу юлга да сугылып карый. Әйе, үзенең байлыгына масаеп, тегендә дә тәкәбберләнеп карый, ахыр чиктә барыбер шушы дингә килә торган булалар. Әйе, Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, хаклык килде, ялган качты. 70 ел. Күпме генә дин, халыкка опиум дисәләр дә, күпме генә мыскыл итсәләр дә, күпме генә имамнарны сөргенгә җибәреп, мәчетләрне җимерсәләр дә, карагыз, яңа баштан ничек итеп күтәрелде. Әйе, шуның өчен Аллаһ Тәгалә әйтә, хаклык килде, ялган качты. Ялган һәр вакыт кача торган нәрсә. Әйе, җәмгыять динсез, бер юлсыз яши алмый. Яши икән, ул җәмгыять ниндидер бер хәрабәгә, ниндидер бер ярга килеп җитә дә килеп терәлә. Менә әйтегез әле, Госман хәзрәт, безнең бит инде Россиядә дин иреге кайтуына дип әйтеп 30 елдан артык вакыт узды, шулай бит. 90нчы еллардан башлап әгәр дә без исәпләсәк, менә шушы чор эчендә безнең җәмгыять әхлакый, рухи яктан ул тагын да үсеш ала алдымы, юкмы? Мин сездән сорар идем, ала алдым, юкмы? Ничек алмасын? 17 мәчеттән бүгенге көндә 1500-1600 мәчет. Бүгенге көндә Казаныбызда булсын, башка шәһәрләрдә булсын, кая барсаң да хәләл мөмкинчелекләр бар, кафе, рестораннар бар. Кая гына барсаң да ниндидер бер зур сәүдә мәркәзенә барсаң, анда намаз укый торган урыннар бар. Яшьләребез сөйләгән вакытта иншалла, бисмилла, субханалла дип сөйләшәләр. Гаиләләрен мусулманча алып барырга тырышалар. Шушы бетте инде, дин бетте инде дигән кешеләрнең аныклары бүгенге көндә нинди зур-зур галим булып килеп чыгалар. Гомердә 70 ел күрмәгән үзебезнең хәзер татар егетләре Коръән хафиз, бөтенләй Коръәнне ятка өйрәнеп, бүгенге көндә шуны хәзер башкаларга өйрәтәләр. Әйе, бүгенге көндә хакимият башлыкларыбыз, рәисләребез, ярдәмчеләре, хакимият, райондагы хакимият башлыклары гаеткә, корбанга, гаетләргә, җомгаларга җөриләр. Бу түгелме алга барыш? Әйе, моны күрмәгән кеше, гафу итегез, бу ахмак. Рухи яктан, монсы булары теге конкрет эшләр дип әйтик, Госман хәзрәт, димә, менә рухи яктан дигәндә җәмгыятьнең рухи халәтенә, рухи торышы турында, сәламәтлеге турында сүз йөрткәндә, бүген менә күреп торабыз, психологларга мөрәҗәгать итүчеләр артып бара. Һәрхәлдә миндә теге төгәл статистика юк, әйеме? Әмма дә ләкин менә күзәтүләрдән чыгып караганда, чыннан да психологларга мөрәҗәгать итүчеләр арта. Бүгенге көндә безнең хәтта һәрбер мәктәпнең үз психологы бар. Мәсәлән, без үскән чорда психологик ярдәм дигән сүзне гомумән ишетмәгән идек. Менә моны ничек аңлатырга, ни өчен безнең җәмгыятьтә безнең халык күпләп мөрәҗәгать итә башлады. Мәчетләрдә мөрәҗәгать итүчеләр менә арттымы алар, юкмы, шулай ук? Психологлардан кала, параллель рәвештә. Ник артмасын? Безнең казыйларыбыз... Рухи тынычлык эзләп дип әйтик. Безнең казыйларыбыз, безнең мөхтәсибләребез, безнең райондагы булган казыйларга эш бик күп бүген. Алар ничек итеп гаиләне төзергә, бозылган гаиләне ничек итеп берләштерергә, хәтта инде яшәргә мөмкинчелек булган вакытта ничек итеп аерылышырга, ничек итеп шушы малны бүлергә, әйе, киләчәктә менә шушы булган проблемаларны ничек итеп хәл итергә, алар каядыр судка, каядыр башка оешмаларга бармыйлар, алар имамнарга киләләр, алар казыйларга киләләр. Әгәр дә сез, шәхсән сез үзегез җомга намазына бармыйсыз икән, яки гаит намазына гына барасыз икән, карагыз, ни күпме яшьләр анда. Без әйтәбез, менә мин үземне яшь дип саный идем, ләкин мин яшь түгел инде, миңа 66 яшь. Ә бүгенге көндә җомга укыткан вакытта мәчет тулган, сәндрәләр тулган, күрше бүлмәләр тулган, аларның урта яшьләре ничә, күпме? 32-35 яшь. Мәсәлән, 20 яшьлектә, 18 яшьлектә бар, 45 яшьлекләр дә бар. Аларны бит беркем дә көчләп китермәгән. Хатны куып чыгармаган, үз ихтыяры белән килгән. Алар ниндидер бер сәүдәгәрләр, бизнесменнар, эштә эшлиләр, хәтта үзләренең оешма хуҗалары белән сөйләшеп куялар. Мин менә мусульман, мине рөхсәт итсәгез, тагы җомга көнне бер 45 минут вакыт бирсәгез, мин җомгага барыр идем диләр. Моны күрергә кирәк. Моны күрергә кирәк. Ә инде психологларга килгән кеше, әйе, үзенең өйдәге проблемасын, үзенең эчке халәтен хәл итә алмаган кеше, ул димәк диннән ерак булган кеше. Диндә булган кеше бер кайчан да каядыр күрәзәчегә, психологка бармый, үзе субханалла, нәрсә булды безгә? Нигә булды соң? Нинди гөнаһ шамын булды бит? И Раббым, гафу ит мине. И Рабб, мин хатыным яки ирем, гафу ит, әйдә без килешик әле дип, ул вакытны Аллаһыга кайталар, пәйгамбәребезгә кайталар һәм шәригать хөкеменә кайталар. Бәлки сез аларны күрмисездер, алар бик күп хәзер. Көннән-көн артып бара. Теге якта да арта, бу якта да арта. Нишлисең инде? Тормыш шулай. Менә Россиядә Татарстанны ничектер менә шулай мөселман республикасы дип күзаллау бар. Мөгаен инде бу теге күпләп татарлар яшәгәнгә күрә шулай карыйлардыр безгә. Һәрхәлдә диннең милләткә аның мөнәсәбәте ул кадәр ни түгел, тыгыз түгел, шулай бит инде. Кеше нинди генә милләттән булса да ул мөселман булырга мөмкин. Шулай да әйтегез әле, менә Татарстан ул ни дәрәҗәдә без аны бүгенге көндә мөселман иле дип әйтә алабыз? Актык елда үзебезнең Казаныбызда, Казань Экспода булган вакыйгаларны генә алсак та, ул бит вакыйгалар каядыр Махачкалада яки Грозныйда түгел, бездә үтә. Ул меңләгән, меңләгән, йөзләгән, йөзләгән шушы галимләр булсын, эшкуарлар булсын, башка төрле зур-зур фән әһелләре булсын дин ягыннан, алар монда килеп тәҗрибә алалар. Димәк, Казан электән элек, әле шузны шуннан башлаган идек, ниндидер бер магнито шикелле, ниндидер бер җәлеп итә торган һәм дә үзенең нурын башкаларга сибә торган бер мәркәз. Әйе, тарихны тарихка әйләнеп кайтсак, ул шулай булган да һәм иншалла шулай дәвам итсә, моннан да артыграк булачак. Шуның өчен, Чечня ул, әйтик, мононация, анда чеченнар гына. Дагыстанда 30-га якын милләтләр бар, анда Даргинда, Аварда, Лезгинда, башкалары да. Күпме генә алар, беренче без мусульман һәм беренче шушы Россиядә эшне алып барырга тиеш дисәләр дә, тәҗрибә башканы күрсәтә. Менә Усман хәзрәт, сез диндәге кеше, сез дини кануннарны тотып яшисез. Бүгенге көндә шул ук вакытта сез дөньяви кануннар белән дә санлашырга тиеш. Менә шәригать кануннары, дөньяви кануннар. Бүген мөселманга менә шушы ике үлчәү тәлинкәсен тигезләп яшәү авырмы? Алар бер-берсе белән каршылыкка килмиме? Менә тормыш барышында дөньяви канун белән шәригать кануны. Беләсезме, берничек тә бер-берсенә каршы килми. Дөньяви кануннар, шәригать кануннары, хәтта дөньяви кануннар асылда шәригать кануныннан алынган. Хәтта шушы мирас бүлү булсын, мал бүлү булсын, аерылу булсын, ниләр булсын, алар бөтенесе дә бер-берсенә якын. Ә инде кеше, урысча әйтмешли, по совести, үзе вижданы белән яшәү, Нәрсә дигән сүз виҗдан? Шул иман дигән сүз. Әйе. Исегездә булса, элекке автобусларда совесть лучший контролер дип язылган. Иң яхшы бу виҗдан, бу нәрсә? Ул не контролер, ул синең виҗданың. Менә шушы динле кеше ул һәрвакыт үзен тикшерергә тиеш. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламнан сораганнар иде, изгелек нәрсә ул дип сораганнар иде. Пәйгамбәрбез кыска гына әйтеп әйтте, изгелек ул кая гына булсаң да, ни генә эшләсәң дә, Аллаһ Тәгалә сине күреп тора бит, син аны күрмәсәң дә дип әйтү, Аллаһ күрә дип йөрү, ул изгелек. Менә шушы була виҗдан. Мин үзем генә икән, икенчесе Аллаһ, ул күреп тора. Без икәү генә икән, өченчесе Аллаһ, ул күреп тора. Кеше, һәрбер кеше, менә шулай итеп Аллаһ Тәгалә мине күреп тора дисә, аңар теге канунда, бу канунда бернинди зарар да китерми, бәлки ул шушы кануннарны ригая кылса, файдалы гына була тормышы. Менә без күреп торабыз, Россия масштабында алганда, Путин властька килгәннән соң, Россиядә православие диненең йогынтысы көче көннән-көн артты, үсә, һәм моны танырга кирәк. Әйтергә кирәк, ул хәзер Россиянең эчке һәм тышкы сәясәтендә дә үзенең ролен уйный. Менә бу вазгыять ислам факторына ни дәрәҗәдә тәэсир итә? Әгәр дә христиан дине үсә икән, аларга мөмкинчелекләр, ирекләр бирәләр икән, без дә шушы мөмкинчелекләр белән файдаланырга тиеш. Ул бит канун менә монысы христианнарга, монысы мусульманнарга, монысы яһүдләргә димәгән. Канун бер. Ә бүгенге көндә шушы ислам дине, хак дине булган өчен, шушы хакыйкый мусульман ул аның умырткасы стерженьдән нык булган өчен, бүгенге көндә бәлки ул куркынычрактыр башка кешеләргә караганда. Шуның өчен дә без булган шушы мөмкинчелекләр белән, канун белән, дингә иреклек белән файдаланып, бүгенге көндә без алар шикелле эшләргә һәм кулдан килгәнчә алардан калмаска тиеш. Ләкин бу ниндидер ярыш түгел бит. Ярыш түгел. Әгәр дә син гаиләдә балаңны дөрес итеп тәрбиялисең икән, иң беренче зур мәдрәсә, иң беренче зур университет ул нәрсә? Ул гаилә. Шушы гаиләдә дөрес итеп тәрбияләсәң, аннан соң инде пәйгамбәребез әйткәнчә, кемдер баласын яһүд итә, кемдер насара итә, кемдер мусульман итә. Бөтен нәрсә фитри иманнан килә. Менә шушы фитри, урысча әйтмешли, естественный иманны без гаиләдә тәрбияләргә тиеш. Менә моннан берничә ел элек Россиянең төп кануны Конституциягә төзәтмәләр кертелде, шулай бит инде. Һәм анда Россия Конституциясе тарихында беренче мәртәбә Алла исеме телгә алына. Сез менә бу хакта инде ишеткәнсез, беләсез, Алла сүзен Конституциядә уку һәм күрү, сез аны ничек бәялисез? Аннан алдын Тукай әйткән бит, артка бакма, дустым, дахи идеал алда ул, эзләгәннәргә табыла, табылса Алла ул дигән. Аллаһ, Аллаһтан да кешелерәк бер нәрсә юк. Аллаһ барыбызга да хуҗа. Аллаһ бөтен нәрсәне хөкем итүче. Бүгенге көндә дәүләт шуны аңлады. Мусульман Аллаһ белән булса, кеше Аллаһ кушканча яшәсә, ул ышанычлы, ул нинди генә хезмәткә куйсаң да, нинди генә эшкә җибәрсәң дә, ул ышанычлы, ул бөтен эшкә дә яраклы бер зат. Шуның өчен дә Аллаһ дип әйтмичә, нәрсә дип әйтсеннәр? Алар үзләре дә аңладылар. Аллаһ дип әйткән саен Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә. Һәм шулай итеп дәвам итсә, бүгенге көндә исламның урыны Россиядә генә түгел, бәлки дөньяда бик зур. Күрәсез, тормыш ничек күрсәтә. Әйе, күпме генә мусульманнарны мөһаҗир итеп куып чыгарсалар да, күпме генә аларга һөҗүм итсәләр дә, алар бөтен дөньяга, Европага, башка илләргә таралып, шунда матур итеп тормышларын алып баралар. Теге французда яки англичанда бер бала, ике бала булса, кайберләре балалар урынына эт асрыйлар. Әйе, ә шушы килгән мусульманнарда әз дигәндә дүрт-биш бала, аларның киләчәге зур. Шуның өчен Аллаһ димичә нәрсә дисеннәр? Менә безнең бит инде совет чорыннан ук килә, канун буларакмы, тәгълимат буларакмы, дәүләт диннән, дин дәүләттән аерылган дип яшәдек без. Менә бу тәгълимат бүгенге көндә инде үзенең әһәмиятен югалтып бара түгелме? Чөнки ник дисәң дә, без Хакимият үзенең руханиларга үзенең барлыгын көннән-көн сиздереп тора. Шул ук вакытта безнең руханилар, дин әһелләребез дәүләт тарафыннан үткәрелә торган зур җыеннарда, зур киңәшмәләрдә алар менә алгы сафта утыралар. Менә Төркия зур мисал. Төркиядә диянәт эшләре бар, аның үзенең министры бар. Хәтта бездә дин дәүләттән аерылган булса да, бүгенге көндә Чечняда булсын, Ингушетиядә булсын, андагы хакимият башлыклары имамнарга акчаларын түләп торалар. Бүгенге көндә мин әйтер идем, әгәр дә хөкүмәт тарафыннан безнең дини назартыбызга матди ярдәм булмаса, алар да әллә кая китә алмаслар иде. Шуның өчен бу әле исем генә, ә гамәлдә алар бергә, иншалла. Гамәлдә алар бергә. Безнең илдә бит инде традицион менә дүрт дин кабул ителгән. Без инде аларны менә шушы рәсми рәвештә таныйбыз. Православие, ислам дине, иудаизм, буддизм. Әйтегез әле, менә болай аерып кую дип әйтик инде. Безнең бит әле аннан кала башка диннәр дә бар. Дөньяви диннәр күп. Аерып кую ни дәрәҗәдә ул дөрес дип әйтимме инде, башка конфессияда булучыларны ул кимсетми микән? Әгәр дә инде башка бик әз, анда бер дистә кеше генә ниндидер бер секта ачкан икән, үзен ниндидер бер дин итеп игълан иткән икән, үзенең бер ялганчы пәйгамбәрен әгәр дә игълан иткән икән, хөкүмәт аны да әгәр дә теркәп куйса, ул вакытны зур хата эшләгән була. Шуның өчен минемчә бу бик дөрес, бик дөрес фикер. Бүген җәмгыятьтә динне көндәлек безнең көнкүрешебезгә берникадәр яраклаштыру, трансформацияләү күренеше бара түгелме? Ни өчен дип әйтәм? Чөнки менә бүгенге күзлектән ниндидер вакыйгаларны, ниндидер хәрәкәтләрне гә бәя биргәндә дин белән аны яклау яисә дини яктан аны бүгенге чынбарлыкка туры китереп күрсәтү. Рәсем сәнгатен кем тыя ала бүгенге көндә? Гарәп илендә дә рәссамнар бар, ләкин алар ачыктан ачык ниндидер кешенең кыяфәтен яки анда хайваннарның кыяфәтен нитмиләр. Аннан башка аларның бик күп эшләре. Әйе. Аннан башка табигатьне төшерү. Табигатьне төшерә башласаң, карагыз, Айвазовскийда бер кешене дә күрмибез бит. Анда диңгез дә, анда ниләр, дарьялар. Әйе. Ә инде бүгенге көндә рәсем, мәсәлән, зиратта, кабер ташында әтиеңне, газиз әтиеңнеңме, әниеңнеңме фотографиясен куерга ярыймы дип сорасалар, без әйтәбез ярамый дибез. Чөнки ул сурәт дибез. Чөнки ул сурәт, менә син аны ничек итеп истә калдырдың, шулай калдыр. Әйе, килер бер заман 100 ел утыр, 200 ел утыр, бер кемгә кирәк булмас аның рәсемнәре дә. Шуның өчен Аллаһ Тәгалә белмичә генә бу канунны куймаган. Әгәр дә сурәт булса, безнең пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям рәсме сурәте калган булса, сахабаларның рәсем сурәтләре калган булса, бүген без түр башына илтеп куер идек пәйгамбәребезнең рәсемен. Үтер иде заман, кешеләр Аллаһга түгел, кыйблага түгел, бәлки шушы рәсемгә гыйбадәт кыла башларлар. Тарих шуны күрсәтә. Менә аның хикмәте бар. Аллаһ Тәгаләнең нинди генә әмере булса, ул хикмәтсез түгел. Ә инде дин дәүләттән аерылган икән, без артык менә шушы аларның, рәссамнарның эшләренә нигә тегеләй куйдыгыз, нигә бу һәйкәлне куйгыз дип әйтергә хакыбыз юк. Ә инде мәсәлән, Мәрҗани дип әйттегез, Мәрҗанинең һәйкәле бар дип әйттегез, аны бит дини кешеләр куймады, аны хөкүмәт куйды. Ә хөкүмәт бит үзегез беләсез. Менә бүген фән һәм техника дөньяда шулкадәр алга китте. Хәзер без инде ясалма интеллект турында да сүз алып барабыз. Ягъни ул реаль әйбер, ул нидер иҗади функцияләрне дә башкара. Гәрчә ясалма интеллект ул бары тик кеше гамәле булып исәпләнсә дә. Хәзер инде кайбер галимнәр ясалма акыл турында да сүз йөртә башладылар. Менә фән һәм цивилизациянең менә шулай зур адымнар белән алга китүе безне менә шушы дөньяны барлыкка китергән Аллаһ Тәгалә дип әйтәбез. Аллаһ Тәгаләдән менә бу цивилизация ераклатмыймы, аермыймы ул? Куркыныч юкмы аның менә шушы? Аллаһ Тәгалә адәм баласын иң күркәм рәвештә, иң күркәм зат итеп яратты, мәхлук итеп яратты. Тонналы, тонналы филлар, балыклар булсын, әллә нинди матур кошлар булсын. Аллаһ Тәгалә аларга акыл бирмәде, аларга шәһвәт бирде, көч бирде. Әмма ләкин нинди генә анда ясалма интеллект, искусственный интеллект дисәк тә, нинди генә анда актык шушы җиһазларны гамәлгә ашырсак та, адәм баласы шикелле хисле, иманлы, Аллаһы Тәгаләдән куркучан, мин мөселманнар турында әйтәм, беркем дә әле уйлап чыгармый, ә инде әле бит ничек була бу интеллект? Ясалма интеллект нәрсәгә китерә, әле мәгълүм түгел. Минемчә, ул яхшылыкка китерми аны. Әйе, каядыр банк эшләрендә, ниндидер программаларга ул бик каты файдалыдыр. Әмма ләкин ир белән хатын арасы булсын, әйе, әти белән әни һәм балалар арасы булсын, гомумән җәмгыятьтәге булган эшләрне искусственный интеллект, ясалма интеллектны төзәтә алмый. Бу әле беркем дә белми аның нәтиҗәсе нәрсә икәнен Аллаһыдан башка. Бу кыямәткә якынаю дигән сүз. Бүген Россиядә аз санлы халыклар өчен ана телләрен үстерү һәм саклау менә шактый катлаулы мәсьәләгә, проблемага әйләнеп бара. Әйе, бер яктан караганда Россия законнары ана телен укытырга бернинди каршылыклар тудырмый, әмма ләкин тормышта, гамәлдә без аның киресен күзәтәбез. Аны тормышка ашыру шактый катлаулы проблемаларның берсе һәм шул вакытта менә татар теле белән дә. Һәм менә шушы вазгыятьтә бүгенге көндә без җәмәгать эшлекләреннән дә, дәүләт эшлекләреннән дә ишеткәлибез, телне, дин, телне саклауда һәм үстерүдә диннең роле зур булырга тиеш дип. Әйтегез әле, менә ислам дине ни дәрәҗәдә безнең үзебезнең ана телен саклауда һәм үстерүдә ул өлеш кертә ала, ярдәм итә ала? Бүгенге көндә бик күп сөйлибез бу мәсьәлә турында. Бик күтәрәбез, чаң кагабыз. Шушы мәсьәләне күтәргән кешеләр, шушы чанны күбрәк итеп каккан кешеләрнең үзләренә, шәхси тормышларына карый башласак, аларның оныклары гына түгел, хәтта балалары да татар телендә сөйләми. Кызганычка каршы, хәтта кайбер хәзрәтләребезнең дә балалары татар телендә сөйләми, аларга рус теле түгел, бәлки англис теле якынрактыр кайбер кешеләргә. Әйе, моңар берничек тә каршы килеп булмый, ләкин сез әйткәнчә, мәчетләребездә, мәдрәсәләребездә, шушы мәчет каршындагы булган шимбә, якшәмбе дәрес бирә торган шушы курсларда күбрәк менә балаларыбыз белән, хәтта ул аңламаса да, хәтта ул аңламаса да, алар белән сөйләргә кирәк. Мин инде миңа ят булса да әйтим, минем беренче олы киявем рәтләп татар телен белми. Ул мөселман, намазын укый. Әйе, рәтләп татар телен белми. Аларның 4 малайлары бар. Юсуф, Муса, Ахмәт, Ильяс. Әйе, чип-чиста 5 вакыт намазларын укыйлар. Миңа килгәндә, дәвәнисе, дәвәтисе янына килгәндә алар татарча сөйлиләр. Ә әтисе белән, әйе, менә мин нишләтим аларны? Алар бәлки урысча да фикерлиләрдер. Әйе, ә башка балаларым кемендә чит илдә булган, алар гарәпчә дә, англисчә дә сөйләшәләр. Татар теле әйтмәс идем бик яхшы дип. Әмма ләкин мин алар белән татар телен сөйләшәм. Бу әйбергә менә каршыга килә бит, теге зур бер теге карның нәрсә дип әйтәләр? Өермәсе. Өермәсе. Әйе, аны кинәт кенә туктатып булмый. Әмма ләкин кабатлап әйтәм, менә шушы гаиләдә, өйдә әти-әни, әби-бабай, дәвәти-дәвәни шушы оныкларына татарча өйрәтсә, мәчеткә җитәкләп алып барып, менә шушы хәзрәт, әйдә әле менә бу балама Коръән тәҗвиден генә түгел, Коръәнне генә түгел, аларга татар телендә өйрәт, татар телендә укытыгыз дип тырышсак, ул вакытны була. Әмма ләкин бу әйбергә хөкүмәт, дәүләт үзе генә шушы эшне булдыра алмагач, инде әйдәгез, муллалар, сез башкарыгыз, сездә бөтен өмет дип мөрәҗәгать итүчеләрне дә ишетәм мин. Менә сез үзегезнең моңарчы булган әңгәмәләрегездә бик еш әниегез абыстай, Рәшидә абыстайны искә аласыз. Бүгенге көндә безнең Казанда Рәшидә исемендә Коръән үзәге дә эшләп килә, шулай бит. Белүемчә, менә Рәшидә абыстай ул шушы үзе исән чагында, әле дин тыелган чорда шушы абыстайлар мәктәбен саклап калган һәм аны киләчәк буыннарга тапшырган кешебез. Әйтегез әле, менә ни дәрәҗәдә бүгенге көндә безнең абыстайлар мәктәбе, мөслимәләр мәктәбе Татарстанда ул ни дәрәҗәдә яшәп килә? Без татарларда менә шушы абыстайлар, апа-сеңелләр мәчеттә дәрес биреп, алар бит ирләргә караганда көчлерәк. Аларның тәэсире, аларның үтем сүзләре, аларның йомшак күңелләре, аларның таләпчәнлеге ирләргә караганда көчлерәк. Мин аны әниемнән генә беләм. Әйе, шуның өчен менә бу әйберне бигрәк тә шушы абыстайларның курсларын яки анда киләчәктә кияүгә чыга торган кызларны ничек итеп хәзерләргә тормышка, авыр тормышына, ир тормышына, гаилә тормышына, менә шушы абыстайларның роле бик зур. Әниемнең тормышы, аның хәяты, аның тәрҗемә хәле шуны күрсәтә, ул меңләгән кешеләргә дәрес өйрәтеп калдырды. Сез менә үзегезгә нәрсә өчен бүген рәхмәт әйтер идегез? Мин үземә рәхмәт әйткәнче, иң беренче әлеге дә баягы Аллаһыга әлхәмдүлилләһ дияр идем. Соңыннан безне тәрбияләп үстергән әнигә рәхмәт әйтер идем. Һәм үземә рәхмәт нәрсәгә, нәрсә генә булса да тормышта, нинди генә вакыйгалар булса да, нинди генә шатлык, кайгы булса да, нинди генә ярлылык, фәкыйрьлек, байлылык булса да, бөтен нәрсә Аллаһ Тәгаләдән. Эй Раббым, синнән бит. Әгәр дә яхшы булса, шөкрана кыласың да, әҗерле саваплы буласың. Авырлык килсә, сабыр итәсең дә, әҗерле саваплы буласың. Шуның өчен мөселман кеше нинди генә халәттә булса да, нинди генә хәлдә булса да, ул Аллаһка рәхмәт әйтергә тиеш һәм үзенең Аллаһ җибәргән тәкъдиренә, язмышына риза булырга тиеш. Бүгенге көндә мин үземне иң бәхетле кеше итеп саныйм. Әйе, чөнки минем дусларым бар, чөнки минем дошманнарым бар, чөнки мине хөрмәт иткән кешеләр бик күп. Әйе, заманында миннән күп кеше әгәр дә башын өрсә дә, баш чиерсә дә, заманалар үтте, бер-беребезне аңладык. Әйе, бәндә кемнәндер гаеп эзләргә тиеш түгел. Нинди генә хәл булса да, гаеп үземдә, нинди генә шымдан булды икән, нәрсәгә мин шундый хәлгә төштем икән, и Раббым, гафу ит мине дип Аллаһка кайтырга тиеш. Аллаһ тигезли, Аллаһ дөресли ул кешенең хәлен. Усман хәзрәт, бик зур рәхмәт сезгә менә шундый эчтәлекле, җылы әңгәмәгез өчен. Әлбәттә, инде сезгә иң мөһиме саулык, сәламәтлек, туганнарыгызга тынычлык, матур итеп яшәргә, күрешеп яшәргә язсын киләчәктә дә. Сезгә Аллаһның рәхмәте яусын. Рәхмәт, бик зур.